Әссәламу алейкум вә рәхмәтуллахи вә бәрәкәтүху, хөрмәтле дин кардәшләр. Татарстан дәүләт телерадиокомпаниясының Татарстан диния нәзарәте белән берлектә оештырган вәгазь телевизион ачык конкурсына җибәрелгән вәгазьләрне күрсәтүне дәвам иттерәбез. Бүгенгесен Кадрия абыстай Мәхмүтова яздырып җибәрде. Аузу биллахи минәш шәйтанир раҗим. Бисмиллахир рахманир рахим. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә Коръән Кәримнең Гимран сүрәсендә 19-нчы аятында әйтә: Бисмиллахир рахманир рахим. Инна дина гиндаллахил ислам. Иң хак дин ислам дине. Әйе, иң хак дин, иң пак дин ислам дине. Ислам тарихыннан беләбез, Гомәр радиллаһу анһу, икенче тугры халиф, мин Аллаһның илчесеннән ишеттем, ислам ул 5 трәккә нигезләнгән. Аның беренчесе шәһадәт кәлимәсе булса, икенчесе намаз уку. Намаз уку. Нәрсә соң ул намаз уку? Кайчан ул безгә фарыз булды? Намаз ул безгә 10-нчы пәйгамбәрлек елында Исра һәм Михраҗ вакыйгасыннан соң 5 рикъат намаз уку фарыз булды. Моның дәлиле булып Коръән Кәримнән Ганкабут сүрәсенең 45-нче аяты тора. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә бу аятта Пәйгамбәребезгә мөрәҗәгать итә: "Эй Мөхәммәд галейһиссәлам, син вахи ителгән аятларны укы һәм намаз укы." Ашлы вакытында вагазлар сөйләгәндә, я булмаса мәчет мәдрәсәләрендә дәрес биргәннәрдә шундый сораулар бирәләр. Намаз вакытында безнең уйларыбыз икенче якка чыгып китә. Ягъни дөнья эшләре буенча без намазда план кыра башлыйбыз инде диеп. Моны булдырмас өчен нәрсә эшләргә кирәк? Җәмәгать моның өчен иң беренче, мин шулай дип уйлыйм, шулай эшләргә кирәк тә, иң беренче без Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләдән истигъфар сорарга тиеш. Ягъни Аллаһ Тәгаләнең безне гафу итүен сорарга тиеш. Тәсбихыбызны алабыз да 99 тапкыр астагфируллах, астагфируллах дип әйтеп намазга керешәбез. Ә инде икенчесе, намаз укыганда ихласлылык белән укырга. Ягъни Аллаһ Тәгаләдән хушук, курку белән укырга. Нәрсә дигән сүз соң ул хушук, курку белән уку? Ягъни Аллаһ Тәгаләне без күрмибез, әмма Аллаһ Тәгалә безне күреп тора. Без һәр даим менә намазыбызны укып торганда, шушыны онытмасак, безнең фикерләребез еракка китмәс, намаз ичендә калыр. Аннан соң тагын берсе әйтер идем, без инде мөселманнар, намаз укучылар, һәр вакыт намазга кертергә яңа сүрәләр өйрәнәбез. Аларны ятлыйбыз, онытылмас өчен намазларга кертәбез, булар барысы да дөрес, бик шулай да кирәк инде. Һәм шушы сүрәләрнең тәфсирләрен өйрәнергә. Ягъни нәрсәне аңлатасың бу? Гарәпчә без аны кызу гына укып, без аның тәмен белмибез. Ә инде үзебезнең телебездә тәфсирен укысак, тәфсирен ятлап калсак, без инде ул вакытта фикерләребез ялгышмас. Мәсәлән, без Фатиха сүрәсен укыйбыз көннә ничә тапкыр? Бисмиллахир рахманир рахим. Ияка нагъбуду ва ияка настагин, ихдинас сиратал мустақим дип сорыйбыз икән, без инде аның тәфсирен дә белергә тиеш. Сиңа гына гыйбадәт кылабыз дибез Аллаһ Тәгаләгә, синнән генә сорыйбыз дибез, һәм Аллаһ Тәгаләдән сорыйбыз безне туры юлга бастыр дип. Менә шушы аятларның тәфсирләрен белсәк, безнең фикерләребез намаздан чыгып китмәс дип уйлыйм. Аннан соң инде тәфсирне белергә кирәк дигәч, монда әйтеп китәсе килә. Аның өчен гарәп телен белү дә зарур. Юкка гына әйтмәгәннәр. Гарәп теле Коръән теле. Ягъни гарәп телен белгән кеше Коръәннән аятларын да тизрәк ятлый. Һәм инде намазда да аның фикерләре кырыйга чыгып китми. Аллаһның илчесе пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте: намаз ул диннең терәге. Кем намаз укый, ул динне тергезгән булыр. Ә кем намаз укымый, ул динне җимергән кебек булыр. Бу хадисне Мөслим риваят итә. Я Раббым, һәммәбезне дә Аллаһның тыйганнарыннан тыйылып, кушканнарын үтәп яши торган мөселманнардан итсәң иде, Раббым, һәм намаз укучылардан булып, динне без куәтләүчеләрдән булсак иде. Һәм дә Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләнең яраткан кулларыннан булсак иде. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух.
Намазлыкка баскан кеше кыйбласына кайта. Барыгызга да кыйбладан тайпылмый яшәргә ясын дигән теләктә бүгенгә сау булашам. Әссәламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.